Хайырлы көн, кадерле тамашачыларыбыз. Саумасыз телевизор караучы мөхтәрәм милләттәшләр. Эфирда манзара тапшыруының 11 май дүшәмбе чыгарылышы. Студияда Илдар Кыямов һәм Гөлназ Рахматуллина. Бүген сезне сөендерерлек сәбәпләр күп булсын. Көн артыннан көн үткәндә, хәтта изоляция режимында булганда да тормыш ямен күрергә вакыт табыйк. Чыннан да алтын сүзләр, өр-яңа эш атнасы башлана. Инде бәйрәмнәр узып китте. Барыбыз да исән имин генә булык һәм тыныч күңел белән алга атлыйк. Татар халкы элек-электән кунакчыл булган. Башка илләрдә ничек соң? Әйдәгез виртуаль рәвештә генә булса да чит илләргә кунакка барып кайтыйк. Кышыткан, кичкенгә чагында без әлеге үләнне урап узабыз, аңа шикләнебрәк карыйбыз. Әле әтиянинең җәй көне кышыткан какласа, кыш көне авырмаячаксың дигән сүзләре һаман да истә. Яз көне аның сабакларыннан, яфракларыннан тәмле, хуш исле шәйләр ишеп булса, җәй көне әлеге куак безне үз кара, татлы җимешләр белән сөендерә. Күп илләрдә хәзер карантин, бар кеше өендә утыра, кунакка йөрү тыелган. Нинди күңелле чаклар бар дип сагынып искә алабыз. Элек бит ничек иде? Киләсең Испанияда я Италиядә кунакка, сине табын тулы ризык белән каршы алалар, һәм син хуҗабикәне үпкәләтмәс өчен аларның барысын да үз итеп караган мактый ашарга тиеш. Япониядә кунакка чакырылгансың икән, бу инде зур дәрәҗәгә ирештең дигән сүз. Алар бик сирәк кешене генә өендә кабул итә. Иң мөһиме, буш кул белән бармаска. Бүләгең зур булмаса да, матур итеп төрелгән булырга тиеш. Инде Британиядә кунакка чакырсалар, рәхәтләнеп дусларың белән дә килергә мөмкин. Әмма аларны сыйлы ризыкларны үзең алып киләсе. Әмінә Нидерландта безнең башыбызга да сыймый торган кунакчыллык гадәте бар икән. Дөресрәге икенче төрле. Мәсәлән, аш вакытында чакырмыйча килеп кирдең икән, син инде хуҗаларның ашап бетергәнен күрше бүлмәдә көтеп үз эшләреңне эшләп утырырга тиешсең. Аннары аш тәмам булгач, алар белән йомышыңны башкарырга мөмкин. Кунакка бару дигәч, сезнең күз алдына нәрсә килә? Менә минем дә шулай. Мул табын янында чәй эчеп утыру. Бу бездә шулай. Татар халкы элек-электән кунакчыл булган. Башка илләрдә ничек соң? Әйдәгез виртуаль рәвештә генә булса да чит илләргә кунакка барып кайтыйк. Кунак Аллаһы Тәгалә илчесе, бу грузиннар әйтеме. Алар да безнең кебек бик кунакчыл халык. Сез моны Грузиягә килеп эләгүгә үк сизәчәксез. Урамда, метрода, өйдә, хәтта авыл базарында да. Грузиннарга ничә көндә кунакка килүегез мөһим түгел, алар сезне патшаны сыйлаган кебек кунак итәчәк. Табында нәрсә генә юк. Чахахбили, харчошы, купати, эладжи, хинкали. Үзебезнең рестораннарда бу ризыкларны ашый алсак та, Грузиядә пешерелгәннәре белән чагыштырырлык түгел инде. Менә Америка Кушма Штатларында кунакларны өйгә чакырырга яратмыйлар. Моның өчен кафе, рестораннардан да кулайрак урын юк дип саныйлар. Һәм инде туй, юбилей, пенсия узату кебек зур бәйрәмнәргә алар махсус чакыру кагазы җибәрәләр. Һәм бу чакыру кагазында бәйрәмнең кайчан ничәдә булуын гына түгел, бүләкнең кайсы кибеттән алырга кирәклеген һәм шулай ук, мәсәлән, өйдә фотога төшергә ярамаганны турында теркәлергә мөмкин. Америка дигәч безнең күз алдына хот-доглар, бургер һәм сэндвичлар күз алдына килә. Әмма аларның да һәр бәйрәм табынына куела торган ризыклары күп. Булар алма пирогы, сыр белән макарон, кыздырылган тавык канаты, кукуруз боткасы, рагу. Европаның күп кенә илләрендә сезне төшке ашка чакыралар икән, бу әле санда кунак булачаксыз, сезне ашатачаклар дигән сүз түгел. Мәсәлән, Франциядә күп сөйләшергә яратучы французлар сезне әңгәмә белән генә сыйларга мөмкин. Инде зур порциялар һәм мул табын монда булмаячак. Шулай булгач, ашыйсыгыз килсә, үзегез бер алырга мөмкин. Норвегиядә хәтта якын дусларны да өйгә чакырмыйлар. Инде ресторанда һәм кафеда һәр кеше үзе өчен түләй. Германиядә да күп очракта өйгә чакырмыйлар, һәм бу күп очракта кунакларны яратмаудан түгел, өйдә урын җитмәүдән шулай эшләнелә. Табигатьтә һәм шәһәр читендә өй арендага алу ресторанда кунак итүгә караганда күпкә тышлырак икән. Табынның үзенчәлеге ризыкларның сезонга карап үзгәрүе. Көз айларында суган пирогы белән вино эчәргә чакырсалар, май-июнь айларында спаржа популярлаша. Елның теләсә кайсы вакытында табында казылык була.
Әміне қозақларға қонақ үшін бір әйбір дәжәл түгіл. Хожа сіздің үшін хатта соңғы бәрәнінің әрі сұярға мүмкін. Әр бір қонақ қозақ үшін нинди дә булса зур вакыйга. Иң беренче ул сезне яхшылап сыйлаячак, кунак итәчәк. Аннан соңына инде каян икәнегезне, кем булуыгызны белешәчәк. Ит яратучылар үшін бұл илгә кунакка килү өчен бәйрәмгә әвереләчәк. Табында ит ризыклары не кадәр күбрәк булса, хуҗа шул кадәр кунакчылырак дигән сүз. Биш бармак, куырдак, бастырма шуларның иң популярлары. Әміне ауылға қайткач қонақ болып отыра тұрған түгел. Бүтін кішіге іш етерлік. Бақшада бигрәкті. Іш арасында қима қырыйынан еш кішітқан жиып алырға да бола. Шу боларақ аны біреу да яратмай, әміне дауаланырға керек болғанда баш тартмайбыз. Кішітқан витаминларға бай. Салқын тиюден ярдәм ите. Қанны қойыртып жерахатларны түзәтә. Түнәтмәсе шәшні нығыту үшін, биттәге бетшелерден құтылу үшін файдалы дилер. Шыннан да халықта шундай шану да яши, имештер май айында 3 мәртәбә кышыткан ашы пешереп ашасаң, демәк син үзеңне еллык витаминнар чыганагы белән тәэмин иттең дигән сүз. Әмма элегрәк Көнчыгыш Азия илләрендә кышыткан җепселәрен тукыма ясаганда да кулланганнар. Җилкәннәр теккәннәр, аркан ишкәннәр, ул бик нык саналган. Кышыткан кишкенгә чагында без әлеге үләнне урап узабыз. Аңа шикләнебрәк карыйбыз. Әле әтиянинең җәй көне кышыткан какласа, кыш көне авырмаячаксың дигән сүзләре һаман да истә. Дөрестән дә кышытканның файдасы бик зур. Иммунитетың нык булсын өчен елга 2 тапкыр кышыткан ашы ашау да җитә. Күп халыкларда кышытканның яшь ботакларын азыкка кулланалар. Алардан яшел щи бик тәмле була. Бигрәк тә Кавказ халыкларында кышытканнан тәмле милли ашлар әзерләү киң таралган. Кышытканның яфракларынан азык һәм фармацевтика продуктлары өчен зарарсыз яшел буягыч, сабагыннан тукыма өчен сүз алалар. Аннан шулай ук медицина, косметологиядә дә файдаланалар. Ул күп авырулардан дәва. Яфракларында органик кислоталар, тозлар, хлорофилл, медь һәм тимер оксидлары бар. Кышыткан турында бик күп сөйләп була. Ул безнең каныбызны чистарта, кандагы шикәрләрне киметә. Ул безнең чәчләребезне ныгыта. Һәм мин сезгә бүген ифтарга, авыз ачырга бик тә җайлы һәм бик тә тәмле һәм шул ук вакытта бик тә тиз эшләнә торган салат өйрәтәм. Хәзер без менә кышытканны алабыз һәм аны тураклыйбыз. Алдан аны пешекләргә дә була, эссе суда 1-5 минут тотып. Аның әлбәттә аның витаминнары югала. Пакетка салып, уклау белән тиесәң дә була менә шулай итеп йөртеп. Салат алабыз. Салатны без аны пычак белән киснибез, менә байтак кул белән сындырып алабыз. Ул вакытта аның тәме югалмый. Безнең салатыбыз шундый ямь-яшел булачак. Петрушканы да без кул белән үзергә тырышабыз, чөнки ул даның тәмнәре, аның витамины югалмый. Кузгалакта ул да бик тә файдалы. Аның әшкелтем тәме безнең салатыбызга тагын да тәмлерәк, тагын да хуш исем таратып өлгерер. Безнең шундый ямь-яшел салат була. Һәм әлиф майын сибәбез. Әскене, чөнки буны тагын бер тапкыр кулланабыз. Йомырка алабыз, һәм без аны берничәгә бүләбез. Чикләвеген өстибез. Безнең салатыбызга пикантныйны өсти. Алдан төяп куйсагыз да була. Безнең бик тә тәмле, яшел, хуш исле салатыбыз әзер. Рамазан айы изге гамәлләр айы, һәм ул әлбәттә үзеңнең рухыңны тәрбияләү чоры. Нәкъ менә шуңа күрә дә мөселманнар бу айда күбрәк изге гамәлләр кылырга ашыга. Шунда һәр мөселман Рамазан айында игелекле гамәлләргә элеккедән дә күбрәк вакыт һәм мөмкинлек табарга тырыша. Россия һәм Татарстан мөселманнары берлегенең бу көннәрдә башкарган эшләре хакында оешманың җитәкчесе Наилә ханым Җиһаншина сөйләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Менә изге Рамазан айыбыз да дәвам итә.
Ramazan ayında күп кешеләр изге гамәлләр эшләргә ашыгалар. Без килдек Такра фабрикасыдан Казан шәһәрендә урнашкан сәүдә үзәгенә. Менә шушы фабриканың вәкилләре изге айда изге эшләргә омтылалар. Һәм инде без бергәләшеп, күрәсез, күп биредә балалар өчен тегелгән сыйфатлы киемнәр бар. Шуларны Татарстан республикабызда һәм Рәсәй төбәкләрендә яшәүче күп балалы әскерімлі кешеләргә таратырга менә ниятләре бар. Хәзер инде мин әйтер идем, менә җегетләр өчен дә, ир балаларыбыз өчен дә сыйфатлы киемнәр бар. Кыз балалар өчен дә ул киемнәр бар. Менә кыз балалар өчен биредә күрсәтелгән. Инде алар барысы да табыгый тукымадан һәм бик сыйфатлы, бик күркәм. Шушы киемнәрне таратабыз, Аллаһы бирсә. Хәзер мин күрсәтәсем килә яңа туган балаларга хәзерләнгән әйберләрне. Менә алар да табыгый тукымадан затлы гына кием салып, бу әйберләрне барысында бала күрүлекләренә, шулай ук ятимлектә тәрбияләнүче балаларга да таратырга ният бар. Менә алар өчен хәзерләнгән. Менә бу капчыкларга җыелган бала киемнәре Рәсәйнең төрле төбәкләренә китәчәк һәм андагы гаиләләргә таратылачак. Алдагы видеоязма безне башкалабыздагы иман йортлары буйлап сәяхәткә чакыра. Быелгы Рамазанда җыелышып таравих намазларына бару мөмкинлеге юк. Шуңа күрә иман йортларына видеоязма шагына күз салырбыз. Пандемия чорында дини нәзарәте белдергәнчә, мәчетләребездә җыелышып гыйбадәт кылулар булмаячак, ләкин һәрбер мәчеттә дә кизү торучы имам бар. Шуңа күрә саклык чараларын күреп, садака биреп, дуа кылдырып килү мөмкинлеге бардыр дип уйлыйбыз. Хәзер тапшырыбызда хәзрәтләребезнең вагазын тыңлап алсак та, бик урынлы булыр. Бүген Илфар хәзрәт Хәсәновны тыңларбыз. Нәрсә ул гыйбадәт, аның савабы нинди? Остазларыбыз белдергәнчә, мөселманнарның дөрес һәм төгәл пәйгамбәребез сүннәтенә нигезләнеп яшәүләре дә, дөрес яшәү рәвеше алып бару кешеләр арасында, Аллаһ белән кеше арасындагы мөнәсәбәтләрне дөрес киләү, барысы да гыйбадәт дип санала икән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Amma ba'd. Galemlerimizni yoktan bar kıluşu Rabbimiz Allah-u Teala'ga her daim
Her vakitte da maqtavlarыбыз, hamd senelerimiz, büyük Rabbimizin birgen sonsuz nimetlerine, şiksiz rahmetlerimiz, şükranalarımız bulsa idi. Her vakitte da, turmuşumuz devamında Allah Rabbimizin birgen sonsuz nimetlerinden riza, kanaat bulup yaşarga, birgen sınavlarına kurkem sabırlık kursetip gümür iterge, Allah Rabbimiz bizlerge özünün sigen bendelerine nasip ve müyesser eylese idi. İzga mübarek Ramazan Şerif ayı, ol ibadet ayı. İbadet nersesin ol? İbadet ol buysunu. Allah Rabbimizin rahmetine erişirge aşkını. Mana şu Ramazan Şerif ayı Allah Rabbimiz tarafından bizge birgen anın rahmeti bulup tura. Hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazretleri de şu Ramazan Şerif ayın özünün sahabelerine anın manasını jitkirgende anlatkanda evveluhu rahme, evsatuhu mağfirah ve ahiruhu aydkum minen nar dip haber etken. Ramazan Şerif ayının birinci 10 günü Allah Rabbimizin büyük rizalığına, anın şiksiz rahmetine erişu günleri. İkinci distesi ise günahlardan, hata kimşiliklerden paklanu, arınu günleridir. Kalgan üçüncü distesi Allah Rabbimizin aşığından, anın gazabından qutulu günleridir deyip bizge o özü anlatkan. Ramazan Şerif ayı ul ibadet ayı. İrtegisin temli yıkılarımızdan uyanıp, taharetler alıp, irtengi seher aşağı ul ibadet. Seherimizni tamamlap Allah Rabbimizge yalvarıp duada bulu niyet kılu ul ibadet. İrtengi namazımızı şundan okuyuz, ol özü ibadet. Günü boyu başka kişiler haram bulgan rızıklarından, işimliklerinden tıyılıp tura almaganda Allah'ın barlığına, birliğine inanışı Allah'ın bendesi halal bulgan rızıklardan, işimliklerden kıyaş bayganşa kadar tıyılıp turuva ol anın ibadeti. Şulay yok, akşam namazın kütüp iftar mizgillerin karşı alu ağız aşı ol ibadet. Tünlerin teravih namazların okup şu Ramazan'ın kişilerin tünlerin şu ibadet bilen bizev ol ibadet. Birgen sadakaları şu ayda ol ibadet. Hem anın ecrin Allah Rabbimiz sonsuz mertebe arttıracak inşallah. Büyük İslam galimleri bulay dibe iteler. Adam balası irtemesin mi, şana mı, şanmı mı beraber Rabbisi Allah-u Teala huzuruna basar. Şanğanı da, şanmağanı da, iyilikli işler kılıp özünün turmuşun bizevşi de, Allah'ını tanımışa şu dünya mizgeline aldanıp yaşavşı, günah kılışı da barımızda. Allah Rabbimiz huzuruna hiçiksiz basacakız. Hem şunda dedi Allah galimlerimiz. Kişiler her bir kılgan amelleri için cevap verecekler. İzgilik kıldı mı o? Yaman iş kılıp yaşadı mı o? Barça amelleri için cevap verir. Hem kıyamet gününde şu bende cevap verir için baskanda mizan ölçevlerinde anın amelleri ölçenilir. Bir yakta naşar amelleri bulsa, ikinci yakta yaxşı amelleri. Ama üç türlü izgi amel, savabı küp bolu sebeple şu mizanın yaxşı ölçevinin, yaxşı ameller ölçene tırgan yağında şu ölçevge sığmaz diler. Üç türlü amel. Birincisi el-afu anin nas. Kişilerini
гафу итә алу. Әҗере бенихая күп. Әҗере сансыз. Үзеңне рәнҗетүчене, сиңа авырлык, начарлык китерүчене гафу итә алу. Әҗере бенихая күп. Икенчесе сабырлык. Сабырлыкның әҗере шулай ук бик күп. Һәм өченчесе ул да булса ашыян. Уразаның, тоткан уразабызның әҗер савабы дип безгә хәбәр кылдылар. Ничек итеп шушы кешеләрне гафу итә алуның әҗере, сабырлыкның һәм уразаның әҗере ничек итеп үлчәнәчәге безгә билгесез. Ул Аллаһның белеме. Адам баласының безнең акылыбыз аны аңлап бетерә алмый. Ләкин Раббыбызның бөек рәхмәте, изне исә ниндидер шул әйберләр матди рәвешкә кертелеп, һич шиксез кыямәттә алар үлчәүгә салыначаклар һәм үлчәнәчәкләр. Әмма әҗерләре күп булу сәбәпле сыймас дип безгә галимнәр хәбәр кылды. Җиңү бәйрәме бик күп кызыклы чараларны куллашлады һәм Түбән Кама шәһәрендә дә Җиңү мәйданында 9 май көнне электрон хәтер китабы ачылды. Һәм инде исегезгә төшерәбез, быел изоляция чоры булу сәбәпле 9 майга бәйле бик күп чаралар онлайн форматка күчте, шуңа күрә интернеттан аларны күзәтеп барырсыз дип ышанабыз. Ә менә коронавирус пандемиясе бездән иртәрәк башланган кайбер илләрдә карантин чаралары әкренләп кимей башлады. Мәсәлән, бүгеннән Төркиядә сәнәгать тармагы оешмалары эшкә керешә. Ә Израильдә ял итү җаен кайгыртканнар, анда диңгез буендагы пляжлар, комлыклар ачылган. Чиләбенең «Спаси меня хайваннарны саклау» фонды хезмәткәрләре Ханты-Манси урманнарында 3 көрән аю баласын коткарган. Аларны Хабаровскиның Утёс кыргый хайваннар реабилитация үзәгенә урнаштырганнар. Фонд җитәкчесе Карен Даллакян әйтүенчә, кечкенә йырткычлар күченү авырлыкларын сизмәгәннәр дә диярлек. Медведи долетели. Аюлар әйбәт очып килеп җитте. Берсе дә зарарланмады. Тырнаклары үткен булгач, контейнерларын ачып чыгарлар дип курыккан идем. Чөнки алар хәзер хәл җыйдылар, шуңа бик актив. Утёс үзәгендә җанварлар 1 ел чамасы булачак. 2-3 ай яследә, аннан соң яшәү шартларын табигатькә яраштырачаклар һәм шуннан соңна урманга чыгарып җибәрәчәкләр. Хәлсезләнгән 2 айлык аю баласын март ахырында Ханты-Манси урманында җирле халык табып ала. Сабыйларның әниләре браконьерлар тарафыннан зыян күргән дип уйлыйлар. Спаси меня приютына китерелгәч, аю балаларына исем кушалар. Хәзер аларны Максимус, Минимус һәм Медей дип йөртәләр. Израиль хөкүмәте пляж һәм бассейннарда спорт белән шөгыльләнергә рөхсәт биргән. Күнегүләрне башлар өчен дистәләгән серфер Тель-Авив шәһәре ярларына агыла. Берничә атна элек таҗлы вирус таралуын кисәтү максатыннан кертелгән саклык чаралары шәһәрдә йомшартыла төшкән. Шуңа да Тель-Авивның серфинг белән шөгыльләнү урыннарына халык җыелган. Илдә пляж һәм бассейннарны ачу эше дәвам итә. Кешеләр гади тормыш ритмына кайта. Алар пляжда ял итә, яр буенда йөгерә, йорт хайваннары белән урамда йөри. Манзараның дүшәмбе чыгарылышында без Татарстан Республикасының 100 еллыгына багышланган сәхифәне кызыксынып көтеп алабыз. Хезмәттәшебез Лилия Гыззатуллина бүген Спас районы һәм Болгар шәһәре турында сөйләр. Исәнмесез, бүген Халыкара ЮНЕСКО оешмасының бөтен дөнья мәдәни мирасы исемлегенә кертелгән Болгар тыйылыгына юлаларбыз. Шәһри Болгар Татарстан Республикасының көньяк-көнбатыш өлешендә Идел елгасының сул ярында урнашкан. Әлеге кала Бөек Идел Болгарстаны дәүләтенең беренче башкаласы. Болгар җире барча мөселманнарның иң кадерле изге урыннарының берсе. Тарихи мәгълүматлар буенча Болгар шәһәре 10 гасырда төзелгән. Алтын Урда ханы Тимер Булак 1326 елда аны җимерә. Ләкин шәһәрнең алтын куллы сталары аны яңадан торгыза. Әмма озакта үтми 1431 елда Мәскәү князы Федор Пёстрый гаскәрләре борынгы каланы тар-мар итә. 1969 елны Урта гасырлар дәүләте башкаласы булган Шәһри Болгар һәйкәлләре сакланган җирдә Болгар дәүләт тарих архитектура музей тыйылыгы оеша.
Әле берничә ел элек монда республиканың беренче президенты, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев җитәкчелегендә яңарыш фонды ярдәме белән Болгарда киң күләмле торгызу эшләре уздырылды. Танымаслык булып үзгәргән Болгар җиренә хәзер инде туристлар агыла. Монда килеп җитеп су буена төшергә гаҗәеп матур күренеш ачыла. Зур манаралар белән бизәлгән бина игътибарны җәлеп итә. Бу Болгар цивилизациясе музее. Алтын гөмбәзле зур бина янында да һәр вакыт кеше күп була. Ул болгарларның ислам дине кабул итүе хөрмәтенә төзелгән истәлек билгесе. Монда дөньядагы иң зур басма Коръән саклана. Булардан ерак түгел Көнчыгыш Пулат урнашкан. Ул шәһәр байларына хезмәт күрсәтә торган иң зур җәмәгать мунчасы. Юлны дәвам итеп хан төрбәсе белән кече манарага тап булабыз. Алардан ерак түгел Ак Пулат урнашкан. Ул археологлар тарафыннан казып табылган алты мунчаның берсе. Аның нигезе генә калган. Ә менә Кара Пулат башка биналардан аермалы буларак тулысынча сакланган. Болгар заманында Кара Пулатның нинди хезмәт үтәве турында галимнәр әле дә бәхәсләшә. Гомумән, борынгы Болгар һәйкәлләре туристлар күңелендә тәэсир калдыра. Борынгы шәһәр үзәген йөреп чыккач, ирексездән элеккеге замандагы шау-шулы шәһәрне күз алдына китерәсең. Үзәктә урнашкан хан сараеннан Идел ягына бик матур күренеш ачыла. Ул бит борынгы заманында да шулай булган дип уйлап куясың. Ә хәзер һава торышы турында мәгълүмат. Алмага чәчәк ата майның 15-ләрендә. Бу атнада шоморт, сирень, алмагачның чәчәк аткан матур мезгилләрен күзәтербез. Тик температура бераз түбәнәя. Сишәмбе һәм чәршәмбе 22 градус җылы булса, атна загында бераз суыта. Урыны белән яңгыр явачак. Әлеге мәгълүмат Яндекс һава торышы интернет порталыннан алынды. Мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. Лилия, бик зур рәхмәт кызыклы яңалыклар өчен. Татарстанның студентлар лигасы ТСРның 100 еллыгы уңайнан кызыклы иҗади бәйге игълан итте. Ул Туган республикам турында язам дип атала. Конкурста катнашырга теләгән үсмерләр һәм яшьләр үзләренең әдәби, фәнни һәм журналистика жанрларында язылган эшләрен 15 майга кадәр студентлар лигасының электрон почтасына юллый ала. Тулырак мәгълүмат алдагы видеосында. Чыннан да республикабызның бер гасыр эчендә ирешкән казанышлары шактый күп һәм яшь буын аларны яхшы белергә тиеш. Туган республикагыз турында нәрсә беләсез? Бүлешерлек мәгълүмат бар икән, Туган республикам турында язам конкурсында катнашырга була. Ул яшьләр өчен үткәрелә. Бер максаты яшь буында тарих белән кызыксынуны үстерүдә. Әдәби, фәнни, журналистик эшләлектәге язмалар кабул ителә. Эссе язарга кирәк. Бу иҗади бирем ТАССРга 100 ел Россия һәм дөнья тарихы контекстында Татарстан тарихы дип атала. Язмаларны 15 майга кадәр электрон почтага җибәрергә кирәк. Почтаның адресы хәзер экранда күренәчәк. Анда 16-30 яшьләрдәге кешеләр, һөнәри белем бирү оешмалары һәм югары белем бирү оешмалары студентлары. Шулай ук эшчәнлек төренә карамастан эшләүче яшьләр катнаша ала. Конкурс үткәннән соң иң яхшы 20 катнашучы медиа битва форматындагы язучылар осталыгы конкурсында катнашырга чыгару алачак. Татарстанның бүгенгесен дә үткәнен дә үзенә сыйдырган проект Росмолодежь федераль максатчан программа тарафыннан Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән бирелгән грант чаралары хисабына тормышка ашырыла. Студентлар лигасының рәсми төркемендә конкурс турында тулырак мәгълүмат табарга мөмкин. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Герой шагыйрь Муса Җәлилнең әлеге шигъри юллары аның бөтен иҗатының, бөтен яшәешенең кредосын, асылын тәшкил итә. Бөек Ватан сугышында һәлак булган ватандашларыбызны искә алган бу көннәрдә без Муса Җәлил һәм аның көрәштәш дусларының батырлыгы алдында да баш иябез. Герой шагыйрьнең иҗаты белән кызыксыну һич кенә дә кимеми. Киресенчә, аның әсәрләре әлдән-әле яңадан басылып чыга. Шуларның берсе ике телдә дөнья күргән беренче дәрес китабы. Суык бабай, монсы да инде ничә буын мәктәп укучылары сөйләп үскән шигырь безнең. Суык бабайның Муса Җәлил язган варианты ул булай гына түгел, ул 2 биттән артыграк. 10 ничә куплеттан тора. Без инде аны менә шулай итеп кыскартып бирәбез һәр вакытта да. Татарстан китап нәшрияты тарафыннан күптән түгел генә басылып чыккан беренче дәрес китабында Суык бабай шигыре кыскартылып бирелә. Әлеге шигырьне берничә буын яратып укыган һәм хәзердә балалар аны яратып сөйли. Беренче дәрес китабында герой шагыйрь Муса Җәлилнең балаларга дип атап язган шигырьләре кертелгән.
беренче дәрес, первый урок. Алар бер төрле, бары тик тәрҗемә белән генә аерылып тора. Берсе татар телендә, берсе рус телендә. Бу инде безнең укучыларыбызга җайлы булсын өчен шулай итеп эшләнелде. Чөнки кемнеңдер татарча укыйсы килә, кемнеңдер русча укыйсы килә. Әлеге китап беренче дәрес дип атала. Чөнки китап мәктәпкәчә яшьтәге балалар һәм башлангыч сыйныф укучыларына атап эшләнгән. Ул ике телдә һәм икесе дә бер төсле. Эчтәлеге дә, бизәлеше дә. Әйтик, гөлләрем, кызыл ромашка, шишмә, мамай, кичкенә дуслар. Булар инде безнең 30-нчы елларда язылган шигырьләр булып торса, кол, шулпанга, катилегә, ана бәйрәме, ирек, кошчык, кишер илем, егет көче, бер үгет шикелле шундый ниләр керде, шигырьләр керде. Һәм татарча китапта, русча китапта алар бер-берсен кабатлый. Шул ук шигырьләр кергән. Шул ук рәсемнәр, шул ук бизәлеш дип әйтергә инде. Сәгать, карак песи, куркак куян. Балалары бу шигырьләрне укыганда, аларның әти-әниләре дә балачакларны искә төшерә. Чөнки шигырьләр төрле буын яратып укыган, яратып ятланган шигырьләрдән. Әйтик, мәсәлән, монсы Мамай, моның җыры да бар инде. Минем бар бер Мамаем, кара борын акбаем, күп йөгерә, күп өрә, күп сикерә, күп күрә. Монсы карак песи, чыландагы акмайга ияләшкән күселәр. Мин чыланны сакларга куштым ала песигә. Бу минем иң беренче ятлаган шигырем иде бугай кичкенә чакта. Һәм алар бөтенесе дә диярлек җырга да салынган. Әйтик, сәгать. Сәгать суга даң-даң хәбәр бирә таңнан, бакчага барырга 15 минут калган. Китапта күбрәк 1930 елларда язылган Моабит дәфтәрләре җыентыгына кертелгән шигырьләр сайланган. Китап бизәлешен рәссам Булат Гыйльванов эшләгән. Жетмеш бишенче тапкыр җиңү көнен билгеләп үттек. Бу көннәрдә сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре һәм балачагы шул елларга туры килгән апалар-абыйлар күңелләрендәге мәңге җуелмас хатирәләрен яңарттылар. Бөек Ватан сугышы ветераны Оренбургта яшәүче Лотфулла ага Сайфуллин да үзенең сугыштан юлын искә алганда дулкынлануын һичшиксез яшерә алмый. Икесе төнне Кырымга Чеченский пролив аша десант булып төштек. Керчь ярым утравы өчен сугыша. Беларусияны азат итәр өчен Багратион операциясында катнаша. Яраланып, култык таякларына таянып, туган авылына кайта. Сугыш хатирәләре яңара. Ветеранның күп санлы медаль орденнары арасында иң кадерлесе за отвагу. Ул аны 1943 елны Кырымны азат итү өчен ала. Кырымда 75 көн сугыштым. 75 көн сугышка катнаштым. Шуннан шундый бер ниде наступление вакытында минем ботомның төбеннән пуля үтте, ранен булдым. Бу җирләргә Лотфулла Сайфуллинга 70 елдан соң яңадан кайтырга насыйп була. Ул үзенең 90 яшьлек юбилеен Кырымда үткәрә. Санаторийда ветеранның юбилей кичәсен зурлап оештыралар. Милләттәшебез сугышкан җирләрне яңадан күз алдый. Кеше яшеннән ул укытучы булырга тели, хыялы тормышка аша. Бөек Ватан сугышына бу җирлектән барлыгы 136 кеше китә. Бу көнне яу кырында һәлак булган 68 сугышчының исеме һәйкәлгә язылды. Батырларга хат проекты дәвам итә. Бүген Ярчаллы шәһәреннән Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, сәхнә һәм хезмәт ветераны Хәернасова Имаметдинова Зиләрә Мөхтәсим кызы язган хатны укырбыз. Ватан сугышында һәлак булган бабаларыбызны һәм туганнарыбызны искә алган хатым үткәннәрдән кайтаваз дип яза ул. Бабам Халиулла Хабибуллин, әниемнең әтисе 1941 елның июнь айында Бакалы районы Таллысыза, хәзерге Сарлы авылыннан сугышка алына. Бабам разведчик булган. Авылга килеп ирешкән бердән бер хатында ул Сталинград сугышына керәбез дип язган. Шул сугышта бабам һәлак була. Мәсрүрә әбием 7 бала белән толкала. Кадабыз Марат Хабиевның туганы Вилдан Хабиев Үзәк фронтның 65-нче армиясендә 685-нче укчы полкында командир булган. Аңа Днепр елгасы буенда барган хәлеткеч сугышларда күрсәткән батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеме бирелгән. Ул да яу кырында ятып кала.
Кайнатам Гайнетдин Имаметдин улы Сарман районының Анак авылыннан. Ул 7 ел хәрби хезмәттә була. Гаиләсенә сугышта үлде дигән хәбәр 2 тапкыр килсә дә, язмыш аны исән калдыра. Гайнетдин Имаметдин улы һәм Җәүһәрия Галимҗан кызы 5 малай тәрбияләп үстергәннәр. 9 майда һәр елны балаларын, оныкларын җыеп бәйрәм ясый иде әткәй. Минем өчен 2 генә бәйрәм бар дип әйтә иде. Җиңү бәйрәме һәм Сабан туе. Сабан туй дигәннән, малайлар кичкенә вакытта әйдәгез, Сабан туена репетиция ясыйбыз дип бергә гармун уйнап, җырлашып, мич тирәли әйләнеп йөргәннәр алар. Улы уллары Риф минем хәләл җегетем Тальянда уйнарга хыялланган. Без өйләнешкәч, 35 яшендә кулына беренче тапкыр Тальян гармун алды ул. Һәм ни гаҗәп тиз арада өздереп авыл көйләрен уйный башлады. Риф нәфис сүз остасы иде. Аны авылдашлары яратып, безнең авыл Левитаны дип йөрттеләр. Минем әтием Хәернасов Мөхтәсим Тымыттык районы, хәзерге Азнака районының Чаллы авылыннан. Хәерле Габидин белән Фатыма әбиләр гаиләсеннән. Бу гаиләдән 9 баланың 5-се Фатих, Кәбир, Сагыр, Мөхтәсим һәм кызлары Мөнәвәрә, Шәфкать туташы буларак Бөек Ватан сугышында катнашканнар. Икесе яу кырында ятып калган. Әтием 18 яшендә сугышка киткән. 1945 елның октябрендә безнең бәхеткә исән-сау әйләнеп кайткан ул. Әниебез Наилә Халиулла кызы белән 5 бала үстергәннәр. Әтиебез нәфис сызгыру устасы булган. Әниебез әтине Тальян гармунда уйнарга өйрәткән. Аларның сәнгатькә омтылышын, хыялларын без, балалары һәм оныклары тормышка ашырырга тырыштык. Балаларда милли горурлык тәрбияләргә омтылдык. Төрлебез төрле җирдә, Чаллы, Казан, Мәскәү шәһәрләрендә яшәсәк тә, бер юнәлештә, мәдәният өлкәсендә эшлибез. Гаиләдә профессиональ музыкантлар, биючеләр, актер һәм режиссер да бар. Татарстан һәм Россия күләмендә хәтта чит илдә дә күп санлы конкурсларда җиңү бәхете насыйп булды. Киләчәккә теләкләрем, кешелек дөньясы бер кайчан да сугышлар күрмәсен. Илебездә тынычлык, иминлек булсын. Бу хатны безгә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зилара ханым Хәернасова Имаметдинова юллаган. Аның улы талантлы режиссер Туфан Имаметдинов тамашачыларга яхшы таныш. Җиңү көне язның иң матур вакытына бакчаларның чәчәккә күмелә башлаган чагына туры килә. Шуннан да бөтен җирдә үлән исе сандугач, яшеллек, бөреләр, кыскасы табигатьнең иң саф, иң гүзәл бер мизгеле. Төрле төсләрдәге лалия чәчәкләре ачылды. Нәфис нәркисләр җилдә тирбәлә. Инҗе муенса кебек тезелгән ландышлар нур сибә. Шул гүзәллеккә туйганчы сокланып, киләсе язга кадәр күз алдында торырлык итеп күңелгә теркәп куясы килә. Яшәр өчен кояш, ирек һәм кичкенә генә чәчәк кирәк дигән атаклы әкиятче Ханс Кристиан Андерсен. Төрле төстәге, хуш исле бу исемлекләр хәтта таш күңелләрне эретергә сәләтле. Юкка гына чәчәк бәйләмнәрен бәйрәмнәргә бүләк итмиләр, аларны бакчаларда, тәрәс төбендә үстермиләр бит. Әнә бит алар үзләре дә аяк астында ялтырап яталар. Халыкта аларны тузганак дип атыйлар. Минемчә, бу исем әлеге чәчәкләргә килешеп бетми. Тузганакларны кояш белән тиңләп, якты нур, сары башлар, алтын кайлар дип атап булыр иде. Ә менә нәркис нарцисс чәчәгенең исеме җисеменә туры килеп тора. Бу аның матурлыгына гына бәйле түгел. Бу чәчәк борынгы Греция әдәбиятында Овидийның Метаморфоза әсәрендә искә алына. Бирдә нарцисс исемле егет нимфаның мәхәббәтен кире кага. Шуңа да асыл зат аны каргый, үзеннән башка бер кемне яратмаслык итә. Егет суда үзенең чагылышын күреп таң кала, үз-үзен кочакларга тели. Нәркизләр дә башларын аска иеп үзләренең чагылышларына соклана кебек. Борынгы мифологиядә кенәфер чәчәге белән бәйле риваять та бар. Имеш сунарчылык һәм ай алихәсе Диананың юлы уңмый. Аңа кайтканда курайда уйнаучы көтүче очрый. Ачуы килгән алихә, сез нигә минем җәнлекләрне куркытып бетердең дип егетнең күзләрен чыгып алып җиргә ташлый. Бу урында кызыл таҗлы 2 чәчәк үсеп чыга. Соңрак Диана үз гаебен таный, әмма соң була. Шуңа да халыкта кенәфер чәчәге юкка рәнҗетелгәннәр символы булып санала. Русча ул гвоздика дип атала. Бу исемне чәчәкнең гвоздика тәмләткеченә охшаганлыгы белән дә бәйлиләр. Белоснежка һәм җиде кәрле әкиятен хәтерлисезме? Анда төп герой үгәй әнисеннән качканда ялгыш энҗе муенсасын үзе. Яшел үләнгә чәчелеп киткән сәйләннәр хуш исле чәчәкләргә әверелә. Аларны таш исеменнән алып энҗе, ягъни ландыш дип атаганнар.
Сөлпан фарсы теленнән тюрбан, ягъни чалма дип тәрҗемә ителә. Ул чыннан да көнчыгыш илләрдәге баш киемен хәтерләтә. Туган җире фарсы иле. Персия икән. Моннан ул Төркиягә китерелә, 16 гасырда аны Венага алып китәләр. Шуннан соң Европа буенча тарала. Бигрәк тә ләлә чәчәген Голландиядә яраталар. Аны биредә бүгенге көндә дә күпләп үстерәләр. 18 гасырда сөлпаннар бары тик бойларда гына булган. Чөнки аны 3 суганчыгы бер йорт бәясе торган. Ләлә чәчәкләре безгә тарихтан, әбиләребезнең чиккән яулык тастымалларыннан да таныш. Аларга зур мәхәббәт һәм түземлелек салынган. Ә моны бер нинди акчага да сатып алып булмый. Өйдә утырган көннәрдә сабыйларны ни белән мавыктырырга дип аптыраган булсагыз, алдагы видеоязма ярдәмгә килер. Өйдә кул астында булган һәр нәрсәне аппликациялар ясау өчен иҗади чимал буларак кулланырга ярый. Нәниләргә яңа бер шөгыль, әниләргә исә башларын җал иттерү өчен бер мөмкинлек дисәк тә ялгышмабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны телефон элемтәсе белән дәвам итәрбез. Кайвакытта без кунакларыбызга менә шулай шалтыратып та сөйләшеп алабыз. Безнең белән бүген элемтәдә Казан федераль университеты галиме, физика-математика фәннәре кандидаты, билингваль һәм цифрлы белем бирү кафедрасы мөдире Әнис Галимҗанов. Хәерле көн, Әнис абый, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Саулармысыз? Әнис әфәнде, дистанцион укыту ничегрәк бара? Студентлар ничек кабул итәләр бу форматны һәм үзегез ничек бәялисез? Беләсезме, мин моны дистанцион укыту дип бик әйтмәс идем. Чөнки безнең Казан федераль университеты инде бу әйбергә әзер иде. Һәм без аңа күчтек бер көн дәвамында, беренчедән. Икенчедән, безнең менә хәзерге вакытта дәресләр бара нәкъ университетка расписание буенча. Мәсәлән, минем дәрес башлана икән сәгать иртәнге 8:30-да. Мин 8:30-да килеп утырам. Кушам компьютерны, кушам видео камераны, һәм студентлар мине күрәләр. Алар өйләрендә шулай утыралар, һәм кирәк булса мин аларны күрә алам, ишетә алам. Семинар дәресләре элек шикелле бара, ягъни мәсәлән, алар миңа үзләренең эшләгән мәсьәләләрен онлайн режимда күрсәтәләр, алар бер-берсен ишетәләр. Без инде еракта, моны әйтеп буладыр, бу бик дистанцион түгел, бу безнең нәкъ онлайн шикелле һәм нәкъ шундый ук студентларга biz аны күрәбез, алар безне күрәләр. Ну, гадәти түгел, мин алар белән сөйләшәм инде. Кеше бит ул социаль зат. Шуңа күрә бер-берсе белән булай күреп аралашмагач, һәм мин дә аларны бик күрмәгәч, бу сәер тоела башта. Мин сорыйм алардан, яздыгызмы? Аңлашыламы? Әле иш тапкыр. Һәм алар микрофоннарны кушып, алып әзрәк озаккарак бара инде ул. Билгеле, аларны сагындым инде мин. Алар да мин сагынганнар дип шулай әйтәләр. Сәерлекләре бар. Biz tezrәк күчәргә телибез инде менә элекке режимга, чөнки университетны сагындык. Алар шулай әйтәләр. Ләкин бу безнең менә дистанцион укыту түгел. Ул безнең нәкъ шулай ук бергә-бер теге очный уку формасы гына башкарак әзрәк. Иң мөһиме укуның сыйфаты какшау. Бергә яшик, айрым торык дип шаяртып теләкләр телидерик, менә кабул булды. Кабул булды, менә әйтәмеш, ул бик әйбәт нәрсә түгел икән. Шул. 9 май бәйрәмендә онлайн рәвештә билгеләп үттек. Инде сез дә менә гаиләгездән сугышка киткән туганнарыгызны искә алгансыздыр, Әнис абый. Әйе, менә безнең гаиләдән сугышка киткән минем нәнәгә әниннән әйтә мин аңар инде 91 яшь тула бу ел. Ул һаман да искә ала. Менә аның бер абыйсы Сираҗетдин абый. Ул Курск дуасында һәлак булды, артиллерист. Икенче абыйсы Миннегәрәй абый аяк склеш сугыштан кайтты. Гомеренең ахырына хәтле эшләде колхозда, ындыр таванда каравылчы булып. Нәнәнең бер апасы Дәхи апай менә урманда агач басып һәлак булды шушы оборона мактаучы иткәндә. Нәнәнең сеңлесе Фәния ул миңа сөйли инде, ачтан үлгән ул вакытта. Менә үздә аның бармаклары кысылып калган булган, менә шу урман кискәндә һаман сайын уларны искә алып һәм җавабы сөйли алмый, көн сайын искә алып соң вакытларда. Билгеле, biz менә минем оныкларым да Аллага шөкер үзләренең абыйларын, үзләренең бабайларын була инде ул. Искә алалар, карточкалар аларның безнең итүребездә һәр вакытта да. Сугыш бүтән кабатланмасын иде, монда кабатлан булмасын иде билгеле. Ветераннар, хөрмәттә ветераннар инде әз генә калды хәзерге вакытта. Сугыш вакытындагы эшләр кеше әз генә калдылар.
алар хөрмәттә булырга тиеш, һәм без менә шушындый сугышларны булдырмак өчен барысын да эшләргә тиешбез дип уйлыйм хәзер вакытта. Әнис әфәнде, май айы ул бит инде бакча эшләренең гөрләгән вакыты. Сезнең расписаниедә аларга урын табыламы? Безнең расписаниедә аларга урын табыла, чөнки изоляция була карабасы, Аллага шөкер, безнең Татарстанда менә бу әйбер бик җайлы куелган. Без СМС җибәреп бара алабыз, кайта алабыз авылга. Выезд загородный дом дип. Һәм без ял көннәр саен кайтабыз, бакча эшләрендә эшлибез. Аллага шөкер, эшләр бара һәр вакыттагыча. Ләкин инде авылдан да минем лекция укыганым бар. Андый нәрсә бездә тыелмый ул. Ләкин видеопоток, ягъни мәсәлән лекция уку мондагы компьютер җайлырак, кайбер мәсьәлә караганда. Шуңа күрә монда эштә күнеккәнрәк. Шуңа күрә тегеннән дә укыйм лекцияны, авылдан да укыйм, мондан да укыйм. Бернинди дә аермасы артык юк. Студентлар бит авылда утыра барсы да. Аллага шөкер. Шулай да социаль тормыш сагындырды дәйме? Әйе. Бик зур рәхмәт сезгә, Әнис әфәнде. Уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Таза булыгыз. Рәхмәт сезгә. Амин, иншалла. Студентларыгызга бездән дә сәламнар җиткерегез һәм сезнең белән инде студияда күрешүләрне көтеп калабыз. Безнең белән элемтәдә Казан Федераль университеты галиме, билингваль һәм цифрлы белем бирү кафедрасы мөдире Әнис Галимҗанов иде. Санитар эшкәртүгә аеруча нык әһәмият бирелә башлаган дип хәбәр итә Татар-информ агентлыгы. Башка төбәкләрдәге яңалыклар хакында Дәрья сәхифәсеннән белербез. Сүзне хезмәттәшебез Ләйсән Хөснуллинага бирер вакыт. Ләйсән, рәхим итегез. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез. Чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең хәлләрен һәр даим белешеп торырга тырышабыз. Лос-Анджелестагы татарлар белән дә элемтәдә торабыз. Бу берничә атна эчендә аларның хәлләре үзгәрде микән? Бу хакта Калифорниядә яшәүче милләттәшебез Лилия сөйләр. Хәерле көн, якташлар. Без Саттаровларга әйләсен. Без Казаннан. Америка Кушма Штатларында без 3 ел яшибез. Торабыз без Лос-Анджелес шәһәрендә. Калифорниядә гадәттән тыш хәл игълан ителгән. Бүгенге көндә без самоизоляциядә 5 атна 15 майга хәтле. Бүтән җәмәгать урыннар ябык. Чыгырга була тик кибетләргә, даруханәгә, этләрне йөртеп чыгарыр өчен һәм балалар белән үй тирәсендә. Шәһәрдә эшли продуктлар тапшыру сервисы. Алар үзләре кибеткә барып продукт алалар һәм өйнең ишек төбенә китерәләр. Без бергә балконга чыгып, сабын күбекләрен чыгарабыз. Үй тирәсендә арбада йөрибез, бергә ашарга әзерлибез, рәсем ясыйбыз, уйныйбыз. Бу гадәти булмаган вакыт. Бер-берегезне саклагыз, авырмагыз. Безнең яраткан Татарстаныбызга бик күп сәлам. Рәхмәт, Лилия, сезгә дә сәламәтлек телим. Үз изоляциядә утыра башлауга да шактый вакыт узды. Шул вакыт эчендә интернетта төрледән-төрле флешмоблар, онлайн концертлар үтә. Халык хәзер спорт белән дә онлайн шөгыльләнә башлады. Ижауда исә спортзалларны сагынучылар өчен яңа усуллар уйлап тапканнар. Күп фатирлы йортларда өйдә утырып балконга чыгып кына тренер белән спорт белән шөгыльләнәләр. Безнең хәбәрчебез Назир Нагманов та мондый төр спортзалда булып кайтты. Әлеге йортта яшәүчеләр физик күнегүләрне барысы бергә ясарга уйлаганнар. Моның өчен хәтта фатирларыннан да чыгарга кирәкми. Спорт залы урынына балкон. 15 минут дәвамында ясаган күнегүләр көн буена кайфны күтәрә. Нужно, конечно, заниматься, двигаться, потому что мы сидим, все остеохондроз у нас. Әлбәттә, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Безнең остеохондроз, суставлар авырта. Тик бирешергә, ялкауланырга кирәкми, рухны күтәрергә кирәк. Мондый күңелле акциягә үтеп баручылар да кушылды. Мне очень понравилось, необычно. Миңа бик охшады, ничектер үзенчәлекле. Кешеләр балконнарында бийләр, күнегүләр ясыйлар. Күңелле, кызык. Мондый форматта спорт белән шөгыльләнгәннәрен күргән юк иде әле. Үз күршеләрем белән мин дә шундый акция үткәреп карыйм. Бергәләп физик күнегүләр ясарга әлеге йортта яшәүчеләр үзләре тәкъдим иткәннәр. Интернет аркылы аралашып, көнен, вакытын билгеләгәннәр. Хәтта тренер да тапканнар. Период самоизоляции. Чем бы можно было заняться дома? Изоляциядә утырганда нишләргә? Сәгать сайын торып, ниндидер күнегүләр ясарга кирәк. Спорт ярдәмендә сулыш алуны дөрестләргә, үпкәне ныгытырга була. Ә бу хәзер аеруча мөһим. Вирусның нәкъ шушы органга нык зыяны тия. Әлеге йортта яшәүчеләр күпләргә үрнәк. Мондый акциягә республика күләмендә кушылырга мөмкиннәр.
Әмнә Төркия татары Истанбул университетының математика бүлеге студенты Таңсылу Алтай Татарстанның Актаныш гуманитар гимназиясе укучыларына математикада исбатлау усуллары темасына татарча онлайн дәрес бирде. Таңсылу Алтай әлеге уку йорты оештырган Харунфест онлайн фән һәм сәнгать фестивале уңайыннан кунак белгеч буларак чыгыш ясады. Ул математикада исбатлауның төрле юлларын аңлатты. Берничә гипотеза һәм Гаусс методы белән гади саннарның шиксезлеген исбатлап күрсәтте. Ахырда сорауларга җавап бирде. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, атнагызны яхшы кәеф белән башлагыз. Якыннарыгызның хәлләрен белешергә онытмагыз. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән сау гына булыгыз. Хәерле көн, кадерле тамашачылар. Манзара тапшыруының 11 май дүшәмбе чыгарылышын дәвам итәбез. Саламатсыз, телевизор караучы мөхтәрәм җәмәгать. Гадәттәгечә, мин сезне астрономик мәгълүматлар белән таныштырып узасым килә. Сәхәр бүген 1 сәгать 38 минутта тәмам була һәм 19 сәгать 42 минутта авыз ачыр вакыт җитә. Рамазан аеның инде 18нче көненә җиттек. Аллага шөкер, кояш бүген 3 сәгать 38 минутта чыга. Май айының 1-10 көнлеге гадәттәгечә бәйрәмнәр шаукымында үтте. Инде яңа көч, яхшы кәеф белән алга карап эшебезне, юлыбызны дәвам итик. Барчагызга да саулык һәм уңышлар телибез. Татар халкы элек-электән кунакчыл булган. Башка илләрдә ничек соң? Әйдәгез виртуаль рәвештә генә булса да чит илләргә кунакка барып кайтыйк. Яз көне аның сабакларыннан, яфракларыннан тәмле, хуш исле шәйләр ишеп булса, җәй көне әлеге куак безне үз кара, татлы җимешләр белән сөендерә. Алабуганың туган якны өйрәнү музее 3 каттан һәм 8 зур залдан тора. Барлык экспонатларны да карап бетерер өчен музей хезмәткәрләре 1 тәүлек вакыт кирәк дип әйтә. Соңгы вакытта без гарәп теленә кергән алынмаларны һәм аларның татар телендәге игезәкләрен, охшаш сүзләрне, паронимнарны бик кеш бутый башладык. Мәсәлән, мәкаләне мәкаль белән бутаучылар бар, инде башкасы ятырган әйбер түгел. Калып белән калипне бутыйбыз. Шулай ук инде рус теленә калька булып кергән алтын урталык дигән сүзне алтын урда дәүләтенең исеме белән дә бутаучылар бар. Алла сакласын. Теманы әткәмен-кәмнең теле дигән сәхифәбез дәвам итер. Тапшыруыбызның бу минутларында сүзне гадәттәгечә филология фәннәре докторы Фуат ага Галимуллинга тапшырабыз. Бүген без сезнең белән мөгамәлә сүзе турында сөйләшербез. Менә еш кына мөгамәлә урынына мөгамәлә дигән сүзне ишетергә туры килә. Башта ук әйтеп куярга кирәк, мөгамәлә сүзе юк ул. Шуңа күрә аны кулланырга бөтенләй кирәкми. Ә инде мөгамәлә сүзе хәтта гарәп, фарсы сүзләреннән читләшергә тырышылган 10 еллыкларда да халык телендә кулланылды. Ул табигый рәвештә безнең лексиконга кирип урнашкан булып чыкты. Һәм инде әлбәттә без еш кына җанлы сөйләшүләр вакытында аралашканда бу сүзне урынлы кулланабыз. Мәсәлән, шундый мисаллар. Кешеләргә тупас мөгамәлә күрсәтүче иң әүвәл үзен үзе сыйфатлый. Чынлап та, әгәр дә син җайлы гына, кешеләр белән аңлашып, татулык белән генә аралашсаң, сөйләшсәң, синең үзеңә дә шундый ук мөнәсәбәт була. Ягъни мөгамәлә сүзе ул турыдан-туры әйткән вакытта мөнәсәбәт дигәнне белдерә. Ягъни аралашкан вакытта кешене якын күрү, хөрмәт итү яки өнәмишәрәк карау булырга да мөмкин. Ул да мөгамәлә, җайлы, җылы мөгамәлә күрсәтсәк, безнең үзебезгә дә шушындый ук караш булачак. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
Бақшаларда, паркларда лале чәчәкләре ашылған бик матур вақыт жетті. Кімнечектір мен өзім бұл матур көрінішіні зарығып, сағынып күтіп алам. Лале Түркия халықлары үшін бик қадірлі, хатта изгі чәчәк, һәм ул татар бизәкләрендә дә һәр вақыт қабатлана. Бу аңлашыла да, чөнки борынгы бабаларыбызның тормышы нәкъ менә кыргый лалә чәчәкләренә күмелгән далаларда үткән бит. Ләлә чәчәкләре, аларның гомере кыска булса да, шул вакыт эчендә алар һәркемне әсир итә, үз матурлыгына гашыйк итәргә мөмкин. Тюльпаннар иле булып Голландия санала. Аның кырларында бу чәчәкнең йөзләгән, хәтта меңләгән төре үсә. Ә кайчандыр бит шундый заманалар булган. Бу чәчәкләр турында голландиялеләр ишетеп тә белмәгән. Иң беренче ләләләр монда Төркиядән 16-нчы гасырда кертелә. Ул вакытта бер чәчәкнең суганчасы асыл ташларга караганда да кыйммәтрәк саналган. Бәясе $2000 кадәр җиткән. Төркиядә аны бик кадерләп үстергәннәр. Хәтта солтан хатыннары яраткан ирләренә үзләренең мәхәббәтен белдереп, бу чәчәкне ярыша үстергәннәр. Европага беренче тапкыр бу чәчәкләр 1554 елда кертелә. Европа халкын әллә ни шаккатырып булмаса да, бу гөлләр тиз арада популярлашып китә. Хәтта графлар арасында ләлә коллекционерлары барлыкка килә. Шул чорда алар тарафыннан югары дәрәҗәдә тюльпан бәйрәмнәре оештырыла башлаган. Хәзер исә ел сайын май аенда Төркиягә меңләгән туристлар ләлә чәчәкләре фестиваленә җыела. Йөгереп китәрдәй буламла, кайтып җитәрдәй булам. Көзге ачы җилләрдә әле туган үскән илләргә. Майның кояшлы җылы көннәрендә халкыбызның көзге ачы җилләрдә дигән шушы җырын искә төшереп алыйк әле. Газиз туган җиреннән бик еракларда зарыгып яшәгән кешенең җаны елның һәр фасылында көзге ачы җилләрне тойгандыр шул. Әлеге җыр күренекле җырчыбыз Рәшид Вахапов репертуарында пәйда була бугай. Аның темасы һәм асылы нәкъ менә 20-нче еллардагы ачлык темасын чагылдыра кебек, һәм әлбәттә Тукай искә төшә. Ач үлемнең куркусыннан өй турында җил җылый. Бардым күлгә, салдым карма, безгә балык эләкми шул йөгерәк. 1996 елда Америкада яшәгән татарларыбыз Моннан Татарстаннан җырчылар чакырып инде зур концертлар оештырырга теләделәр. Көзге ачы җилләрдә дигән җыр бар бит безнең. Шул халык җыры дип инде мин сәхнәдә аны әйттем дә, һәм җырладым, һәм шуннан соң концерттан соң килде бер кеше, ул Даян Сафа, аның әтисе Гайнан Сафа Япониядә мәчетнең имамы булган икән, Япониядә теге сугыш вакытында анда бомбага тоткач бүтән ниләр кырылып беткәннәр йортлар, бу мәчет калган. Ул әйтә, бу бит минем әтинең җыры ди. Мин әйтәм, ничек? Бу бит татар халык җыры. Юк ди, минем әтиемнең җыры бу. Минем әтиемнең язган язмасы бар. Ул үзе уйнап физгармониядә уйный һәм үзе җырлый. Һәм әйтә, балаларым, менә бу минем җырым, мин сезгә моны мирас итеп калдырам. Сез моны саклагыз дип. Һәм мин әйтәм, язмагыз бармы? Ул миңа шунда язманы бирде, син язмасын. Ну, аннары күрештек инде, алып килеп бирде. Бу кеше булып чыкты, шу Сан-Францискода яшәгән Бурлингем дигән шәһәр, анда Сан-Францискодан ерак түгел. Шунда яшәгән татарларның имамы. Аны ул инглизчәдә никахлар укый, татарчада, гарәпчәдә, төрле кирәк булса, төрле телдә. Һәм шушы нине миңа кассета белән ул бирде, күчереп инде әтисенекен. Һәм мин аны алып кайтып Татарстан радиосына тапшырдым ул вакытны. Ayda bir gider dey buda.
ул җырны әле мин ашып бетердем дип әйтә алмыйм. Әле моннан соң килгән яшьләр бәлки ул турыда уйланырлар һәм аны әле ашарлар. Ни өчен? Чөнки анда әле без әйтеп бетерә алмаган ул татар халкының менә бу кайгы хәсрәте. Аны әйтеп бетерә алмаган. Аның өчен тагын миңа нәрсә җитмәде? Теге инструментальный оформление, аны музыка. Баян белән генә җырлап карадым, оркестр белән дә җырлап карадым. Ләкин ул оркестр миңа җитми. Ул оркестр гына җитми. Анда тагын ниндидер инструментлар җитми. Күрәсең, менә бу думбралар җитми торгандыр, аларны шу дәфләр, анда кыңгыраулар, атлар белән китүләр, поездлар белән китүләр, менә шундый авазлар җитми торгандыр. Шуңа күрә ул җыр минем өчен бик кадерле. Giderday bulamla, ayda giderday bulam. Kızgı aşıcillerde halay, tuğan üzgənlerde. Республика музейларына юл алык. 1000 еллык тарихлы Алабугада дистәләгән мирасхана эшли. Алабуга ак шәһәр тарихы озак яшәр дип бәйетләргә кергән каланың Туган як музее айрым игътибарга лаек. Шуннан да Бөек Ватан сугышына нисбәтле рәвештә тагын бер фактны искә төшереп узасыбыз килә. Япон сугышында әсир төшкән японнарны да биредә Алабугада саклаганнар һәм шунда эшләткәннәр. Аларның анда әле махсус япон зираты дигән урыннары да билгеле икән. Һәм менә шул японнарны сугыштан соңгы елларда конвой хезмәтендә саклаучы булып эшләгән минем авылдашым да бар. Безнең кардәшебез Җаббар абый Муртазин. Бу инде тәгаен билгеле бер факт. Биредә шәһәр тарихы музее урнашкан. Музейга керү белән игътибар бер экспонаттан икенчесенә күчә. Алар шул кадәр күп, төгәл саны 2000 ярымга тигез. Алабуганың туган якны өйрәнү музее 3 каттан һәм 8 зур залдан тора. Барлык экспонатларны да карап бетерер өчен музей хезмәткәрләре бер тәүлек вакыт кирәк дип әйтә. Безнең тәүлек түгел 1 сәгать вакытыбызда булмагач, заллар буенча тиз арада йөреп чыктык. Иң зурысы вакыт тәгәрмәче. Биредә Алабуга җирлегендә үткән тарихи вакыйгаларга бәйле экспонатлар урын алган. Алабуга шәһәренең макеты исә ЮС кала залында урнаштырылган. Биредә революцияга кадәр эшләнгән фотоателье аппаратуралары, материаллары урын алган. Шушы фотографияләр күпчелек тарихи вакыйгаларның туры шаһиты. Пожары в России и на Руси не были редкостью. 19-нчы гасырда Россия империясында янгыннар еш күренеш булган. 200 хуҗалык янган очракта бу фактны әсенеп журналга язмый торганда булалар. 1850 елда Алабуга территориясенең 40% янгын астында кала. Бу фаҗигадан соң йортларны таштан сала башлыйлар. Шәһәр хакимияте янгын куркынычсызлыгы буенча эшләр алып баруны җәелдерә. 19-нчы гасыр ахырында янгын куланчасы төзелә, тимер сигнал шарлары, ут сүндергечләр кайтартыла. Елабуга вошла в десятку первых электрифицированных городов Российской империи. Әмнә электр энергиясе белән Алабуганы 1902 елда тәхмин итә башлыйлар. Бу Россия буенча электр уты кергән шәһәрләрдән 6-нчысы. Уйлап кына карагыз әле, нинди дәрәҗә. Ул вакытта 10 мең кеше генә яшәгән җирлектә йортлар электр лампалары белән яктыртылган. Моның өчен Алабуга халкы сәүдәгәр Федор Васильевич Стахиевка рәхмәтле. Ут кертү аның акчасына эшләнелә. Шул чордагы лампочкаларның патроннары безнең музей киштәләрендә саклана. Шәһәргә су кертү башка иганәче исеме белән бәйле. В 1832 году 1832 елда танылган рәссамның әтисе Иван Васильевич Шишкин шәһәр хакимиятенә бер кызыклы тәкъдим ясый. Кала буенча су үткәргеч сузмакчы була ул. Тик аның фикерен яклап чыкмыйлар. Җәмәгать эшлеклесе үзенең проектыннан баш тартмый, 5 километр 200 метр озынлыктагы агач торбалар урнаштыра. Су тау башындагы чишмәдән шәһәр үзәгенә кадәр агып килә торган була.
Эшенең нәтиҗәсе күренгәч, Иван Васильевичның проекты хуплана. Алга таба да шәһәргә су кертү буенча эшләр алып барыла. Әлеге музейда Алабуга тарихын белмәүчеләр дә экскурсоводтан башка йөри ала, чөнки биредә берничә аңлатмалы дисплей урнаштырылган. Аларда һәр зал, һәр экспонат буенча мәгълүмат бар. Алабугада булсагыз, шәһәр тарихы музеена кермичә калмагыз. Татарстанның студентлар лигасы ТСРның 100 еллыгы уңайнан кызыклы иҗади бәйге игълан итте. Ул Туган республикам турында язам дип атала. Конкурста катнашырга теләгән үсмерләр һәм яшьләр үзләренең әдәби, фәнни һәм журналистика жанрларында язылган эшләрен 15 майга кадәр студентлар лигасының электрон почтасына юллый ала. Тулырак мәгълүмат алдагы видеосында. Чыннан да республикабызның бер гасыр эчендә ирешкән казанышлары шактый күп һәм яшь буын аларны яхшы белергә тиеш. Туган республикагыз турында нәрсә беләсез? Бүлешерлек мәгълүмат бар икән, Туган республикам турында язам конкурсында катнашырга була. Ул яшьләр өчен үткәрелә. Бер максаты яшь буында тарих белән кызыксынуны үстерүдә. Әдәби, фәнни, журналистик эшләлектәге язмалар кабул ителә. Эссе язарга кирәк. Бу иҗади бирем ТСРга 100 ел Россия һәм дөнья тарихы контекстында Татарстан тарихы дип атала. Язмаларны 15 майга кадәр электрон почтага җибәрергә кирәк. Почтаның адресы хәзер экранда күренәчәк. Анда 16-30 яшьләрдәге кешеләр, һөнәри белем бирү оешмалары һәм югары белем бирү оешмалары студентлары. Шулай ук эшчәнлек төренә карамастан эшләүче яшьләр катнаша ала. Конкурс үткәннән соң иң яхшы 20 катнашучы медиа битва форматындагы язучылар осталыгы конкурсында катнашырга чыгару алачак. Татарстанның бүгенгесен дә үткәнен дә үзенә сыйдырган проект Росмолодежь федераль максатчан программа тарафыннан Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән бирелгән грант чаралары хисабына тормышка ашырыла. Студентлар лигасының рәсми төркемендә конкурс турында тулырак мәгълүмат табарга мөмкин. Без видео элемтәгә керешәбез һәм безнең белән элемтәдә Татарстан Республикасы Аграр яшьләр берләшмәсенең башкарма директоры Ралиф Габделхаев. Исәнмесез. Коронавирус инфекциясына бәйле вазиятка карамастан, авыл яшьләренең 80% Татарстан Республикасының азык-төлек иминлеге белән тәэмин итү өчен агросәнәгать комплексы эшенә җәлеп ителгән. Бу республиканың авыл территорияларындагы яшәүче яшьләргә кирәкле ярдәм күрсәтү турында сөйли. Татарстан Республикасының Аграр яшьләр берләшмәсе төбәк иҗтимагый оешмасы штат режимында эш алып бара. Онлайн форматка зур игътибар бирелә. Бүгенге көндә актуаль темалар буенча турыдан-туры эфирлар үткәрелә. ТСРның 100 еллыгы, Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына темаларына интеллектуаль уеннар оештырыла. Социаль проектларга һәм бизнес процессларга федераль грантлар алу буенча онлайн консультациялар оештырыла. Шулай ук Татарстанның агробизнес кадрларының яңадан әзерләү институты белән берлектә Аграр яшьләр оешмасы дәүләт муниципаль идарәсе программасы буенча дистанцион уку алып бара. Авыл кеше арада очрашулар республика онлайн проектын тормышка ашыру дәвам итә. Ул үзенең берничә белем бирү вебинарларын һәм авылда социаль проектлаштыру грант конкурсы кысаларында проектларны яклауны ала. Грант суммасы 50 меңнән алып 200 мең сумга кадәр. Тиздән безнең оешма яшь фермер бизнес уенының региональ этабын оештырачак. Катнашучылар онлайн укуларда катнаша алачак, крестьян фермер хуҗалыгы буенча виртуаль экскурсияларны карый һәм дәүләт ярдәме чаралары турында лекциялар тыңлый алачаклар. Барлык тыңлаучыларга да сәламәтлек телим, үз-үзегезне саклагыз, сау булыгыз. Әбез тапшырыбызны дәвам итәбез. Үй артында шымыртым бар, шешеккә күмеләчәк. Шешек аткан шымырт кебек булсын безнең киләчәк дип халкыбыз җырына кергән шымыртлар бу язда да ак болыттай шешеккә күмелде. Һавада елга бер генә шушы вакытта гына була торган хуш исләр тарала. Аны хәтта газлы төтенле шәһәр һавасында да тоясың. Шуннан да адәм балаларын бихуш итеп, ягъни хушсыз калдырып дигәндәй, әлеге үсемлек үзенең гүзәллеге белән кешеләрне җәлеп итә.
Май бәйрәмнәрендә туган авылларына кайткан хезмәттәшләребез ял иткәндә дә тапшырыгыбыз турында онытмыйча манзарага кызыклы видеоязмалар әзерләп җибәрделәр. Үткән чыгарылышларда хәбәрчебез Ләйсән Билаловның ашсуга осталыгын күргән булсагыз, бүген инде Илнар Харисов бакчачылык тәҗрибәсе белән уртаклашыр. Ул Әгерҗе районының Кырынды авылында карлыган утырту серләрен ачыклады. Яз көне аның сабакларыннан, яфракларыннан тәмле, хуш исле шәйләр ишеп булса, җәй көне әлеге куак безне үз кара, татлы җимешләр белән сөендерә. Бүген без карлыганны тамырыннан үрчетү серләренә төшенербез. Әлеге файдалы, хуш исле карлыганны бакчагызда үсеп утыра торган карт куактан да үрчетеп җибәрергә мөмкин. Дөрес итеп айырыр өчен башта әйбәтләп карарга кирәк. Тармакланып үскән ботаклар карлыганның үзенә комачаулаячаклары гына. Кырыйга салынган ботакларның исә тамырланган булуы ихтимал. Моны белү өчен аның туфракка күмелгән өлешен капшап карау да җитә. Тамырланган булса, димәк төп агачтан айырып, күчереп утыртырга мөмкин. Әлеге ботак төп карлыганга үсәргә комачаулый. Шуңа күрә без аны яңа урынга утыртабыз. Аның шулай ук балалары да бар. Алар аның артыннан үрмәләп үсәчәкләр. Карлыганнан мул уңыш алыйм дисәң, чыбыкларны авыштырып утырту дөрес дип санала. Әлбәттә, аны туры итеп тә утыртырга мөмкин дип раслый тәҗрибәле бакчачылар. Ләкин ул чакта сез тар гына штамп куагы алачаксыз. Ул 1 яки 2 скелет чыбыктан торачак. Мондый ысулны артык тыгыз аралыкта яки вакытлыча утыртканда куллану максатка ярашлы. Шулай ук бөтенләйгә утыртасы урыны да кулай һәм куак үсәр өчен уңайлы җир булырга тиеш. Иң беренче, без карлыган өчен яхшы урын сайларга тиеш. Бу урын кояшта булса уңайлырак булыр. Шукыр казыганда ук аны алдан тукландырырга онытмагыз. Моның өчен 1 еллык шеремә яраклы булыр. Иң яхшысы атныкы. Тамыр муентыгын 10-15 см тирәнлеккә күмегез. Булай эшләгәндә озак вакыт үтмәс, куакларыгыз сәламәт, көчле тамырлар җибәрер. Бу беренчедән. Икенчедән, тирәндә калган өлештән яңа ботаклар үсеп чыгар һәм якын киләчәктә карлыганыгыз сезне мул уңыш биреп куандырыр. Сугаруга килгәндә, яз көнне яңа утырткан куакларга ай дәвамында суны атнага 2 тапкыр сибәбез. Беренче җәендә яшь куак суга кытлык кичерергә тиеш түгел. Шуны да истә тотыгыз. Кара карлыган туфракта дым җитмәүне кызыл карлыганга караганда авыррак кичерә. Шуңа күрә җимешләрен җыеп алгач, суны тагын 1 кат сибегез. Уңыш мул булсын өчен, карлыган куагын дөрес итеп үстерергә, вакытында кырыган ботаклардан арындырырга кирәк. Шул чагында ул сезне мул, татлы кара җимешләре белән ел сайын сөендереп торыр. Ә карлыган инде ул 1 дигән тәмле җимеш һәм витамин чыганагы. Күп илләрдә хәзер карантин, бар кеше өендә утыра, кунакка йөришү тыелган. Нинди күңелле чаклар бар дип сагынып искә алабыз. Элек бит ничек иде? Киләсең Испаниядә я Италиядә кунакка, сине табын тулы ризык белән каршы алалар һәм син хуҗабикәне үпкәләтмәс өчен аларның барысын да авыз итеп караган мактый ашарга тиеш. Япониядә кунакка чакырылгансың икән, бу инде зур дәрәҗәгә ирештең дигән сүз. Алар бик сирәк кешене генә өендә кабул итә. Иң мөһиме, буш кул белән бармаска. Бүләгең зур булмаса да, матур итеп төрелгән булырга тиеш. Инде Британиядә кунакка чакырсалар, рәхәтләнеп дусларың белән дә килергә мөмкин. Әмма аларны сыйлы ризыкларны үзең алып киләсе. Әмінә Нидерландта біздің башыбызға да сыймый торган кунакчылык гадәте бар икән, дөресрәк икенче төрле. Мәсәлән, аш вакытында чакырмыйча килеп кирдең икән, син инде хуҗаларның ашап бетергәнен күрше бүлмәдә көтеп үз эшләреңне эшләп утырырга тиешсең. Аннары аш тәмам булгач, алар белән йомышыңны башкарырга мөмкин. Кунакка бару дигәч, сезнең күз алдына нәрсә килә? Менә минем дә шулай. Мул табын янында чәй эчеп утыру. Бу бездә шулай. Татар халкы элек-электән кунакчыл булган. Башка илләрдә ничек соң? Әйдәгез виртуаль рәвештә генә булса да чит илләргә кунакка барып кайтыйк. Кунак Аллаһы Тәгалә илчесе, бу грузиннар әйтәм. Алар да безнең кебек бик кунакчыл халык. Сез моны Грузиягә килеп эләгүгә үк сизәчәксез. Урамда, метрода, өйдә, хәтта авыл базарында да. Грузиннарга ничә көндә кунакка килүегез мөһим түгел, алар сезне патшаны сыйлаган кебек кунак итәчәк. Табында нәрсә генә юк. Чахахбили, харчо ашы,
Купати, Эладжи, Хинкали. Үзебезнең рестораннарда бу ризыкларны ашый алсак та, Грузиядә пешерелгәннәре белән чагыштырырлык түгел инде. Әмінә Америка Кушма Штатларында кунакларны иге шақырға яратмыйлар. Моның өчен кафе, рестораннардан да кулайрак урын юк дип саныялар. Һәм инде туй, юбилей, пенсия азату кебек зур бәйрәмнәргә алар махсус чакыру кагазы җибәрәләр. Һәм бу чакыру кагазында бәйрәмнең кайчан ничәдә булуы гына түгел, ә бүләкнең кайсы кибеттән алырга кирәклеген һәм шулай ук мәсәлән, өйдә фотога төшергә ярамаганы турында теркәлергә мөмкин. Америка дигәч безнең күз алдына хот-доглар, бургер һәм сэндвичлар күз алдына килә. Әмма аларның да һәр бәйрәм табынына куела торган ризыклары күп. Булар алма пирогы, сыр белән макарон, кыздырылган тавык канаты, кукуруз боткасы, рагу. Европаның күп кенә илләрендә сезне төшке ашка чакыралар икән, бу әле санда кунак булачаксыз, сезне ашатачаклар дигән сүз түгел. Мәсәлән, Франциядә күп сөйләшергә яратучы французлар сезне әңгәмә белән генә сыйларга мөмкин. Ә инде зур порциялар һәм мул табын монда булмаячак. Шулай булгач, ашыйсыгыз килсә, үзегез бер алырга мөмкин. Норвегияда хәтта якын дусларны да өйгә чакырмыйлар. Ә инде ресторанда һәм кафеда һәр кеше үзе өчен түләй. Германиядә да күп очракта өйгә чакырмыйлар һәм бу күп очракта кунакларны яратмаудан түгел, ә өйдә урын җитмәүдән шулай эшләнелә. Табигатьтә һәм шәһәр читендә үй арендага алу ресторанда кунак итүгә караганда күпкә тышлырак икән. Табынның үзенчәлеге ризыкларның сезонга карап үзгәрүе. Көз айларында суган пирогы белән вино эчәргә чакырсалар, май-июнь айларында спаржа популярлаша. Елның теләсә кайсы вакытында табында казылык була. Әмма казакларга кунак өчен бер әйбер дә жәл түгел. Хуҗа сезнең өчен хәтта соңгы бәрәнне һәр суярга мөмкин. Һәрбер кунак казак өчен нинди дә булса зур вакыйга. Иң беренче ул сезне яхшылап сыйлаячак, кунак итәчәк. Аннан соң гына инде каян икәнегезне, кем булуыгызны белешәчәк. Ит яратучылар өчен бу илгә кунакка килү өчен бәйрәмгә үреләчәк. Табында ит ризыклары ни кадәр күбрәк булса, хуҗа шул кадәр кунакчылырак дигән сүз. Биш бармак, куырдак, бастырма шуларның иң популярлары. Кунак каршылаусы хөрмәт турында сүз чыккан икән, берәр үзенчәлекле ризык әзерләргә өйрәнеп алсак та әйбәт булыр иде. Бүгінгі күнде хуҗабикәләрне борчый торган төп мәсьәлә шул, нәрсә пешерәбез. Чөнки ифтарга да, сәхәргә дә туклыклы да, затлы да, тәмле дә, җиңел дә азыклар кирәк. Төркиянең һәм Россиянең төрле шәһәрләрендә зур рестораннарда шеф-пешекче булып эшләгән ашсу устасы Өмәр Ялчыннан ифтарга рецепт. Merhabalar, bugün size levrek balığı yapacağız. Ömer bizgə sibas balığı әзерлей. Türkçe ул levrek була икән. File halinde. Kesmiş olduğumuz fileyi bu şekilde tabağa katıyoruz. Тоз, бурыч, лимон һәм зәйтүн майында кала балык. Ул арада манны ярмасына Türkçe ул ирмик икән, укроп, петрушка кушабыз. Tavamızı ısıtıyoruz ve tavaya çok az zeytinyağı, çok az. Койнар табага бераз гына зәйтүн мае агызабыз. Балыкны 2 минутлап пешерәсе. Yerleştiriyoruz. Pişme süresi 2 dakika maksimum. Балыкны хумуслы яки бәрәңгеле чәчәккә бестәсе буламыгы белән бирәбез. Levrek balığımızı ekliyoruz üzerine. Elimizde örneğin portakal ağacının tütsüsünü yapacağız bunu. Tütsüleyeceğiz balığımızı. Ә монысы инде шефтан аерым бер үзгәлек.
Сибасны тагын да затлырак итәр өчен әфлисон агачы төтене белән ыслый. Katıyoruz makinemize. Şimdi balığımızı tütsülüyoruz. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. İrmik helvası yapacağız. Dondurmalı. Десертка ирмик хәлвәсе, акмай, дарчин, маны ярмасы, шикәр, пестә шикләүгә туңдырма кирәк булачак. Башта акмайны табада эретәбез. Маны ярмасын салып 6-7 минут куырасы. Kungurt oldu. Tarçınımızı ekliyoruz. Çok olmamak suretiyle. Yine kavuruyoruz. Дарчин, аннары шикәр Hemen истисе. hemen hazır ve şekeri ekliyoruz. Her zaman karıştıracağız yoksa karamelize haline gelir. Tatlımız yanar. Suyumuzu ekliyoruz. Су салып куертабыз аннары. İrmiğimiz hazır. Tabağımıza katıyoruz. Ve üzerine bir adet dondurma. Кайнар хәлвә эченә туңдырма салып калдырабыз. Өстенә пестә шикләүгә сибәбез. Tatlımız hem sıcak hem soğuk sunum olduğu için tarsa kesiyoruz. Helvamız hazır. Afiyet olsun. Планетабыздың төрле тарафларында яшәүче татарлар бу көннәрдә коронавируска бәйле вакыйгаларның кайда ничек үзгәрү белән кызыксынып, башка илләрдә яшәүче милләттәшләребезнең хәлләрен белешеп тора. Бүген исә без Бельгиядә яшәүче Регина Валиева белән элемтәгә кердек һәм ул шушы илдәге вазгыять хакында бәян итә. Биредә Бельгия корольлегендә 2 айга якын коронавируска каршы үз изоляция карантины дәвам ителә. Кешеләр 14 марттан бирле эшкә барганы юк. Без компьютер аша өйдә эшлибез. Балалар да мәктәпкә йөрмиләр, чөнки мәктәпләр бикле. Хөкүмәт әйткәнчә буенча 18 майдан гына башлап, кайбер класслар балалары мәктәпкә бара алачак. Һәм 30%-ка якын кешеләр эшкә чыгаячак. Без Бельгия татарлары быел Сабантуй да үткәрә алмадык. Гадәттәгечә без аны Рамадан айы башына хәтле үткәрә идек. Быел коронавирус хакында ифтарларга да җыенырга мөмкинлек юк. Бельгия корольлегендә диңгезгә яки урманга барырга хөкүмәт рөхсәт бирми. Полиция юлларда штрафлар яза. Һәм кешеләр игә якын булган кырларда җаяу яки велосипед белән йөриләр. Ял көннәрендә дә, атна ортасында да һәм шулай итеп вакыт уздыралар. Башкалабыз урамнарына әйләнеп кайтык. Минем Казаным сәхифәсенең герое фоторассам Рамил Галиев. Ул эшчәнлеген Казанда башлап Мәскәүдә дәвам иткән, Нью-Йоркка барып җитеп, анда да фото сәнгатенә хезмәт иткән кеше. Шуннан да Рамил әфәнде тумыштан фоторассам буларак дөньяны үзенчә күрә һәм башкалабызның да ул яраткан почмаклары бардыр. Аларын да ул безнеңчә түгел, объектив камерасы аша карап, без күрә белмәгән, без тутып ала алмаган бик кызыклы чалымнарын гәүдәләндерә ала. Бу тәрәзәдән ачкыч бары фотографларда гына. Татмедиа бинасының иң югары катларында тәрәзәне ача да Казанны фотога төшерә Рамил Гали. Кеше күз белән күрми. Амына фотография карасаң, анда ул границалар, ишекләр зурая, күренә. Горизонт, суның границы, һаваның границы, җирнең. Аның архивында Казанның 80-нче еллар ахыры 90-нчы елларны сурәтләгән фотоларда шактый. 1995 елда фотограф турында фильм эшләгән булганнар. Анда да ул хәзер инде юкка чыккан үзәктәге бик матур бер йортны фотога төшерә. Тарих турында уйлана.
Бу кадрларга 20 елдан артык вакыт үткән. Ул Татарстан яшьләрендә эшләгән замандагы фотолабораторияләрдә юк инде хәзер. Аннары мен киттем, 15 ел минем югы, и хәзер мен монда игә шикелле, вот ничек-то тарта, да, күңел тарта, ничектер, я как будто я вернулся, и я кайттым. Әйе, хатирәләр шактый. 1986 елдан фотохәбәрче булып эшли башлаган Рамилнең фотографияләре шул чорда бөтен Союзда танылу ала. Хәзер ул фотолардан шул вакыт сулышын тоябыз. Безгә бит Алла Тәгалә күрсәтә, ул безнең күзне ача. А без уже кешеләргә күрсәтәбез. Аны булай кай вакыт уйлыйсың да, ничек инде ул менә ул баскан вакытта нәрсәдер ачылып киткән була. Нәрсәдер шул ул буна төшергән вакытта күренмин, аннар карточкада күренә. Мин аны аңлатып ала алмыйм. Но һәрбер художникның, поэтның, любой творческий кешенең Алла Тәгалә алып бара акырын, ничектер бирә, күрсәтә. Мин үземне сканер дип атам. Сканировать итәм бу дөньяны. Без бик вак кичкенә кешеләр, безгә шул да күп. Менә бу бөтен буяулар бу дөньяның әз генә алабыз инде, күпме бирәләр. Шунарга да бик шатланабыз. Мең 1993 елда Сөембикә манарасына ай куелуын төшергән бердән-бер фотограф та ул була. Айны куйгач, на бу жактан күкрәде ич тапкыр, менә бу жактан и мин булай әйтәм, бер булат юк кояшлык көн и булай бетне без бер-беребезгә карап алдык, ну берсе дә бер сүз әйтмәде. Һәр бер кеше уйлагандыр ишетелгән дип. Безнең Татарстанда бер урам дигән Сөембикә урамы юк. И ул бит безнең һәрбер татар кешесен Сөембикә исемендә көчле. Сөембикә дигәч нәрсәдер эштә калтыранып ала. Шунарга менә бер кичкенә генә урам, хотя бы менә Кремль урамы исем бирегә Сөембикә бик матур булыр. Шул юл белән алып киткәннәр Сөембикәне. Чынлап та, мондый исем Казан тарихын, татар тарихын күз алдында җанландырып торыр иде. Иртәгә 12 май сишәмбе көнне Манзара информацион музыкаль тапшыру гадәттәгечә сезгә кызыклы видеоязмалар һәм мөхтәрәм кунаклар белән әңгәмәләр тәкъдим итәр. Тапшыруны үзебез алып барырбызмы икән инде Гөлназ? Безгә әлегә җитеп тор, без инде синең белән ничә көн эфирда эстафетаны Алмаз белән Луизага тапшырырбыз. Биредә кадерле кешеләрнең исемнәре уелып язылган. Югары Тегермәнлек авылында Бөек Ватан сугышында һәлак булганнар истәлегенә обелиск 1975 елда төзелгән була, ә быел аның яңасы барлыкка килде. Яраларны дәвалаучы Вишневский майзин белмәүче кеше бармы икән? Ә бит аны уйлап табучы, Казанда Россиянең беренче нейрохирургия бүлеген булдыручы Александр Вишневский гомеренең күп елларын Казанда яшәгән. Казанның Вишневский урамы тарихына күз салырбыз. Бүтән кешенең эше тукталды, үз изоляциядәме, ә син альбом чыгарып ятасың. Бу нинди альбом? Җырчы белән Гөлчәчәк Шәйхетдинова элемтәгә чыкты. Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм аның бүгенге алып баручыларыбыз Илдар Кыямов белән Гөлназ Рахматуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз. Көнегез имин тыныч үтсен. Һәр барчагызга да уңышлар юлдаш булсын. Ураза тотучы дин кардәшләребезгә түземлек һәм сәламәтлек теләбез. Сәхәр бүген 1 сәгать 38 минутта тәмам була һәм 19 сәгать 42 минутта ифтар керә. Гамәлләрегез кабул булсын. Исәнлектә күрешик.